әнисе, әйдә бүген сеңіліме қонаққа барып қайтайық әле. Бик шәп булыр иде. Күптән күрешкән юк, рәхәтләнеп бер сөйләшербез. Татар халык уйнары белән танышалар, җыр-биюләр башкаралар, әкиятләр сәхнәләштерәләр. Беренче балалар бакчасы тәрбиячеләре сабыйларны милли рухта тәрбияли. Малайлар һәм кызлар татар телендә иркенләп аралашалар. Бу, әлбәттә, ата-аналар һәм мәктәпкәчә яшьтәге учреждение хезмәткәрләренең уртак эше. Татар теленә өйрәнеп кенә калмыйбыз, ана теленә өйрәнәбез һәм рус телләренә дә өйрәтәбез балаларыбызны. Уртанчылар төркемендән башлап, балаларны инде рус теленә дә өйрәтә башлыйбыз. Бу дәүләт телләренә өйрәтү бездә бик сыйфатлы куелган дип әйтер идем. Балаларны туган телдә укыту һәм тәрбияләү педагогия клиентында узган түгәрәк өстәл артына җыелучылар әнә шул хакта фикер алыштылар. Бергә тәрбиячеләр, аксакаллар, укытучылар чакырылган иде. Әти-әниләр татар телле төркемнәр яклы. Аларның сүзләренә караганда, катнаш группалар аркасында саф ана телендә сөйләшүче балалар тиз руслаша. Сез үрнәк ата-аналар. Сез менә теле балаларыбызны татар теленә тәрбиягә укытырга биргәнсез. Үзегез дә ватып җимереп сөйләшәсез татар телендә, менә тоже дип шундый төрле рус сүзләрен кыстырып. Статистикага күз салсак, безнең шәһәр туган телдә белем алучылар өлеше буенча соңгы урында. Беренчедә Бөгелмә. Сөйләшү барышында әлеге сорау буенча күп төрле тәкъдимнәр яңгырады. Аларның һәр кайсы мөһим әлбәттә. Әгәр бер вакытны татар баласы татар телендә чыгыш ясаса, шигырь сөйләсә, матур итеп җырласа, бийсә, ул инде гомерлеккә кала. Инде үсә тора, инде ул барыр да аны искә ала. Түгәрәк өстәлдә катнашучылар фикеренчә, иң үтемле чара бердәмлелек, гаилә, балалар бакчасы, мәктәп, китапханә, матбугат чарасы һәм башкалар бердәм булып туган телебезне саклауга үз өлешен кертергә тырышканда гына нәтиҗәсе уңай булачак.